أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام وجعلنا من أمة النبي عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصيلة إلى الدار السلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو صفيه الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق صاحب الرسول الله في الغار وعلى عمر الفاروق بين بين الحلال والحرام وعلى عثمان ذي النورين معدن الحلم الوقار وعلى علي راضي الوافي ابن باب مدينة العلوم والإصرار رضوان الله عليهم أجمعين أيها الناس من كان يطلب موغزا فالقرآن يكفي ومن كان يطلب صاحبا فالله يكفي ومن لا يكفي هذه فالموت يكفي اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وافقه القول Барлык хәмде сәнә, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Шушы изге җомга көннәрендә шушы мөбарәк булган мәчет биналарына ничек без сезнең белән үзебезнең эшләребезне, үзебезнең йортларыбызны, гаиләләребезне калдырып бүген ашыгып килдек, Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә үзенең бөек рәхмәтләрен насыйп әйләсен. Ничек без сезнең белән машиналарга, автобусларга утырып, җәяү адымын атлый-атлый Аллаһы Тәгаләнең йортларын хөрмәт итеп килдек, Аллаһ тагын безнең йортларыбызны хөрмәт кылсын. Безгә, безнең балаларыбызга, якыннарыбызга иман вә тәүфикта, гамәл вә гыйбадәттә яшәргә, мөэминнәрчә, мөселманнарча гомерләребезне уздырырга насыйплардан кылса иде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр! Безнең арабызда төрле кешеләр бар. Бар җәмәгать, исән-саулары, бар бераз чирләп торучылары. Бар көчлеләре, бар зәгыйфьләре. Һәм җәмәгать шушы саулыгыбызга карап, көчебезгә карап, акылыбызга карап, без булдыра алган кадәр тормышыбызда төрле мал җыябыз. Кемдер малны азрак җыя, гади йортта тора, җәяү йөри, ә кемдер малын күп җыя, яхшы тора, яхшы машинасында йөри. Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә безне бу тормышта төрле рәвештә барлыкка китерде. Без, җәмәгать, төрлечә яши алабыз. Кемдер байлар кебек яши ала, яхшы тәмле ризыкларын ашап, яхшы матур киемнәрен киеп, Иң яхшы брендны үзенә инде сайлап алырга, ризыкларын да, киемнәрен дә булдыра ала. Ә кемдер җәмәгать, иң гади кибеткә кереп, 200 тәңкәлек булган аяк киемен ала, 800 тәңкәлек булган кышкы курткасын ала һәм ике-өч ел буе шушы киемне киеп йөри. Һәм инде кайбер кешеләрдә бик еш сорау туа. Ә нигә соң без бит мөселманнар? Без бит Аллага ышанучылар. Нигә Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә дингә кергәч, бөтенебезне дә ген бай итмисең дип фикерли башлыйбыз. Җәмәгать, менә бу фикер әле Мөхәммәд пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам вакытында булган сәхабәләрдә дә туган. Бүген дәген ул фикер культивироваться халык арасында. Күрәсең, синең тормышыңда проблем, мәшәкать, кайгы, хәсрәт. Син дингә киләсең, түбәтәй киясең, яулык бәйлисең һәм синең бөтен проблемаң бетә дип, кайбер муллалар минбәрләрдән дә сөйлиләр хәтта ки. Ә кая язылган ул? Берәр китапта язылганмы ул? Дингә килдең, бөтен проблемаң бетте. Күктән сиңа мәннә вә сәлвә агыр дигән. Юк андый җәмәгать. Булса дагын безнең кавемгә, безнең нәселгә язылмаган ул аятьләр. Киресенчә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Вә ләнәблүвәннәкүм. Без сезне сынарбыз, ди. Хәдисләрдә килә, тагы да ныграк, тагы да тирәнрәк сынауларын бирербез, ди. Шуңа дагын, җәмәгать, аптырап калмагыз, кай вакытта дингә килгәч, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә сиңа тормышыңда булган сынауларны арттырып куерга да мөмкин. Шуңа дагын без, Аллаһы Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанучы кешеләр, мөселманнар аңларга тиешбез бик төпле мәсьәләне, ул да булсын, бу дөньяда без һәрвакытта дагын мал тарафыннан сыналырбыз. Кайвакытта без бай торырбыз, кайвакытта без, җәмәгать, зәгыйфьрәк торырбыз, ягъни инде фәкыйрьрәк тормышларны да күрергә туры килер. Ләкин байлык тагын һәм инде, җәмәгать, фәкыйрьлек тәген, ул Аллаһыдан. Ул Аллаһыдан килгән әйбер, ә Аллаһыдан килгән әйбер, җәмәгать, һәпсе нигъмәт дип атала. Бөтенесе нигъмәт. Без нигәдер уйлыйбыз, әгәр менә Аллаһы Тәгалә сиңа биргән икән, начар квартир торырга, шулай бит, яки начар машина биргән икән, мине нигъмәттән өзгәндер инде дип уйлыйбыз. Ә менә карыйбыз, кайсыдыр кардәшкә күбрәк бирелгән, Аллаһ аңа нигъмәтне күбрәк биргән дип. Җәмәгать, бу мөселман гакыйдәсенә туры килә торган фикер түгел. Байлык тагын нигъмәт, фәкыйрьлек тә нигъмәт. Байлык та сынау, фәкыйрьлек тә сынау. Без уйлыйбыз нигәдер, байлар сыналмый дип, фәкыйрьләр генә сынала дип. Җәмәгать, иң авыр сынауны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә фәкыйрьләргә түгел, байларга бирермен дигән. Кыямәт көннәрендә меңләгән җыллар басып торырлар, ди, җавап тотып хәер бер әйберләре өчен. Безгә бит, җәмәгать, нәрсә? Өч ыштан, ике майка, бер трусик, бөтен киемебез шул. Ә кемгәдер шкафлар өчен җавап бирергә туры килә, шулай бит? Ләкин монда шулай ук, җәмәгать, мөселманнар арасында ниндидер бер хаталы фикер туа. Алай булгач, мескеннәрчә, дәрвишләрчә яшәргә кирәктер инде? Юк, җәмәгать. Чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәндә күп җирдә әйтә, Вә икамис-саләи вә итаиз-зәкәти. Намазларыгызны кылыгыз һәм зәкятләрегезне түләгез, ди. Ә зәкятне ничек түләргә соң? Мескен зәкят түләми бит. Ягъни Аллаһ Тәгалә намаз кылу белән безне нәрсәгә чакыра? Яхшы иттереп яшәп, зәкят нисабын җыеп, зәкятләрегезне чыгарыгыз, ди. Нигә? Чөнки кеше бу тормышта ул һәрвакытта да сынауда. Һәм безнең сынау, җәмәгать, фәкыйрьлек белән байлык түгел, ул безнең гомумән тормышыбыз. Һәм тормышыбызда кайберләре әйтәләр, ә нишләп соң ул шулай була? Фәкыйрьләр дә, мескеннәр дә нигә болай була? Шундый закон бар, җәмәгать, гармония законы дип атала. Бу дөньяда ирләр генә булса, тормыш бармас иде. Адәм галәйһиссәламне Хавасыз төшергән булсалар җиргә, Адәм тиз үлеп китер иде, бернинди нәсел булмас иде. Адәм булмыйча хатын-кызлар гына булса, алар да озак тормаслар иде. Җәмәгать, бу дөньяда әгәр без гармониянең бер ягын алып атсак, икенче ягын гына куйсак, без тормыш мәгънәсенә төшенмәс идек. Менә кайберләре әйтәләр, ә нигә Аллаһы Тәгалә чир бирә дип. Аллаһы Тәгалә шулай каһәрлиме әллә безне дип. Җәмәгать, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә чирне бирә безгә нигә? Сәламәтлекнең кадерен белсеннәр өчен. Аллаһы Тәгалә безгә бирә бу тормышта, җәмәгать, төрле сынауларны нигә? Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен таныр өчен. Һәм шуңа гомеребез дәверендә Җиде яшьлек баламы син, 60 яшьлек бабаймы син, 80 яшьлек әбиме син? Син һәрвакытта дагын Аллаһы Тәгаләнең карашында, ул сине карап тора. Ничек соң син үтәсең шушы тормышны? Шушы гармония законына ничек карыйсың син? Әллә дәген инде риза түгелме моның белән? Чөнки син моның белән риза булмасаң, син тәкъдир белән риза түгел. Тәкъдир белән риза булмасаң, синең Аллаһы Тәгаләгә претензияң бар кебек була. Ә Аллаһы Тәгаләгә, җәмәгать, претензия белдерергә ярамый. Аллаһ безгә биргән бөтен әйбер, ул Аның рәхмәте белән килгән, һәм без аны аңларга тиешбез. Һәм, җәмәгать, менә бу мәгънәне аңлар өчен, Шушы фикерне сезгә җиткезер өчен бик тирән мәгънәле булган бер кыйссаны сөйлисем килә. Бу кыйсса Рухул Бәян дигән китапта, тәфсир китабында инде китерелә. Һәм инде пәйгамбәр галәйһиссәләтү вәссәлам сөйләп аңлата безгә. Бер вакыт ди Гайсә пәйгамбәргә бер бай кеше килгән ди. Һәм әйткән: "И Алланың илчесе, и пәйгамбәр дигән. Син ди Аллаһы Тәгалә белән сөйләшәсең. Син бик тирән мәгънәләр беләсең. Әйт әле, ди, менә мин бай кеше, ди. Минем, ди, ризыгым күп, минем киемнәрем күп, минем тормышым яхшы, ләкин мәгънәсен күрмим, ди. Бүген бит, җәмәгать, үзегез күрәсез, байлар саташалар, шулай бит? Тегендә остров сатып алган, монда лайнер сатып алган, ниндидер әллә кайда бара. Теге, хәтта ки ишеткәнегез бардыр бит инде, ризыктан туеп беткәч, Алар инде әллә нинди теге чучка да ашамый торган гөмбәләрне, теге трюфель дип атала, әллә нинди гөмбә бар бит инде. Шуларны каяндыр Германиянең болотоларыннан казып алып, шуны тәмле иттереп ашыйлар. Саташалар байлыктан, җавап таба алмыйлар. Һәм шул вакытта Гайсә пәйгамбәр әйтә, кардәшем ди, Син миңа бик тирән сорау бирдең. Ләкин мин сиңа күп иттереп вәгазь сөйләп тормыйм. Әйдә минем белән бер җиргә барыйк әле, ди. Һәм Гайсә пәйгамбәр шушы байны ала, һәм алар китәләр чүплеккә. Свалкага. Шушы чүплеккә килеп җиткәч, Гайсә пәйгамбәр әйтә, кара ди, әнә тегендә кешеләр ди. Тегендә чүплек арасында, шәһәрнең чүплеге арасында ризыклар эзләп яталар. Киемнәре юк. Үзләренең битләре пычрак. Үзләре мескеннәр, фәкыйрьләр. Шушы калдык-постыклар арасында нәрсәне чәйнәп була, нәрсәне йотып була дип ашамлык эзләп йөриләр икән. Җәмәгать, проблем түгел, менә җыраграк чыксагыз, безнең Казанда да андый кешеләр бик күп. Чүплек актаручылар. Һәм бу бай карап тора да әйтә, Әлхәмдүлилләһи шөкер, ди. Хәзер, ди, аңладым, ди, и Алланың илчесе, ди. Үземнең хатамны төшендем, ди. Аллаһы Тәгаләгә шөкер кылып яшәмәгәнмен икән, ди. Канәгать булмаганмын икән, ди. Байлык икән, ул дагын сынау. Һәм, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә мең шөкер, мең рәхмәт әйтеп яшәргә кирәк шушы булган хәлем өчен, ди. Ләкин, җәмәгать, хәл моның белән бетми. Теге мескен Аллаһы Тәгаләнең илчесен күргәч йөгереп килә. Теге бүген тел белән әйткәндә бумыш. Киеме җук, җыртылып беткән, ач, чирләп тора, килә дәген, Эй, Алланың илчесе, ди. Нигә Аллаһы Тәгалә мине бу тормышта шулай сынады, ди. Нәрсә мин Аллаһы Тәгаләгә эшләдем? Что я такого плохого сделал, что он меня таким бомжом сделал, ди. Һәм инде Гайсә пәйгамбәр әйтә, кардәшем, ди, мин сиңа күп иттереп вәгазь сөйләп тормыйм, әйдә киттек минем белән, ди. Һәм инде теге мескенне, теге бомжны кулыннан алып, Гайсә пәйгамбәр чыгып китәләр шәһәрдән. Чыгып китәләр шәһәрдән һәм инде шәһәр кырыенда юл үткән була, зур юл, тракт. Анда инде караваннар йөри. Шушы трактка килеп җиткәч, күрә, юл кырыенда, юл тирәли аяксыз, кулсыз гарипләр, инвалидлар садака сорап утыралар икән. Һәм Гайсә пәйгамбәр әйтә, Кара әле, ди, син боларның хәлен күрәсең һәм үзеңнең хәлен күрәсең. Ничек, ди. Һәм бу мескен, бу бомж әйтә, аңладым, ди. Миннән дә бай кеше юк икән. Мин нинди канәгатьсез тормыш алып бардым. Нигә? Бәлки минем акчам юктыр, ди. Бәлки минем яхшы йортым юктыр, ди. Ләкин минем исәнлегем бар. Минем саулык, сәламәтлегем бар. Мин аякта йөрим. Күзем, күзем күрә, колагым ишетә. Әлхәмдүлилләһи шөкер дип әйтә һәм инде китеп бара. Һәм кыйсса моның белән бетми. Теге гарип пәйгамбәрне күреп, кулы белән чакыра. Кил әле монда, ди. Син бит Алла пәйгамбәре, ди. Алланың илчесе, ди. Минем соравым бар ие сиңа, ди. Гайсә пәйгамбәр килеп, чүгәләп утыра аның кырыена. Сөйлә, кардәшем, нәрсә булды, ди. Менә мин, ди, тудым, ди, аяксыз, ди. Менә минем бер кулым бар, ди, мин гарип, ди, мин урамда көне-төне садака сорап яшим, ди. Нигә Аллаһ мине шулай ясады, ди. Нигә минем тормышым шундый, ди. Гайсә пәйгамбәр шушы мескенне нечкә була ул, кулына күтәреп ала. 20-30 кило гына, җиңел генә. Кулына күтәрә дә, кардәшем, әйдә мин сиңа бер әйбер күрсәтәм, ди. Һәм шушы гарипне алып бара ул мөшрикләрнең табына торган урынына. Мөшрикләрне беләсездер инде, язычниклар, шулай бит? Ташларга табынучы, төрле утларга табынучы, Аллаһы Тәгаләгә ширек кылучы бәндәләр янына килеп, ул аны куя да кара ди аларга ди. Һәм теге мөшрикләр матур-матур киемнәр кигәннәр, күренә, тамаклары тук. Һәм инде гыйбадәт кылалар ташларга. Һәм Гайсә пәйгамбәр әйтә, Кардәшем, ди, менә нәрсә синдә бар, ди, һәм нәрсә аларда ул әйбер юк, ди. Һәм теге гарип кеше җылап җибәрә. Гайсә сорый, нигә җылыйсың, ди. Һәм теге мескен әйтә, миндә бар, ди, иң зур нигъмәт, ди, кайсысын мин һәрвакытта онытып җибәрәм, ә аларда юк, ди. Гайсә сорый, нинди нигъмәт бар соң синдә, ди. Һәм теге кеше әйтә, бәлки аларның киемнәре яхшыдыр, бәлки аларның ашамлыклары күптер, бәлки аларның гомерләре, тормышлары шәп барадыр. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларга иң зур нигъмәт иманны бирмәгән, ди. Аллаһ миңа иманны бирде. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышандым. Булдыра алган кадәр намазларын кылам, ди, булдыра алган кадәр тәсбихләрен әйтәм, ди. Әлхәмдүлилләһи шөкер, мин мөселман, ди. Җәмәгать, шуңа да аңлагыз. Мескен булсак, авыр хәлле зәгыйфь бәндәләр булсак, без бик еш байларны яратмыйчакбыз. Безнең аларга карата хөсетлек булачак. Күпме генә без вәгазь сөйләмик, күпме генә без сезгә нәсыйхәтләр бирмик, күпме генә үзебезгә без шушы нәсыйхәтләрне әйтмик, байларга карата хөсетлек ул кешенең күңелендә гел бар һәм булачак. Һәм шул ук вакытта җәмәгать байлар тарафыннан мескеннәргә дә карата шундый түбәнчел караш бар. Улыңны дагын, җәмәгать, бер, беркая юкка чыгарып бетереп булмый. Күпме генә вәгазь сөйләсәң дәген, күпме генә аңлатсаң дагын, барыбер астан өскә, өстән аска ачу белән карап тора бу халык бер-берсенә. Ә менә дини кеше, иманлы кеше, Аллаһы Тәгаләне танучы бәндә, ул уртада булырга тиеш. Чөнки, җәмәгать, нинди генә байлык сезнең кулга ирешмәсен, Нинди генә җәмәгать авыр сынаулар аша сез үтмәгез, Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, икесе дә ген Аллаһы Тәгаләнең нигъмәте дип. Гаҗәбән ли әмрил мөэмин дигән, мин ди мөселман кешенең тормышына гаҗәпләнәм ди. Сәхабәләр сораганнар, ә нәрсәсенә гаҗәпләнергә ди. Пигамбәр галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, Кайчан, ди, мөселманга, ди, нигъмәт, байлык ирешә, ди, шәкәрә, ул, ди, шөкер кыла, фәкәнә хайран ләһү, һәм ул аның өчен изгелек, ул аның өчен гыйбадәт, Аллаһ каршында дәрәҗәсен үстерә торган бер ысул була, ди. Кайчан, ди, асабәтһү мусыйбә, авырлык, кайгы-хәсрәт килсә, ди, Ул нәрсә эшли? Сабара. Ул ди сабыр була. Фәкәнә хайран ләһү. Һәм ул мөселман кешесе өчен тагын савап, әҗер һәм Аллаһы Тәгалә каршында дәрәҗә үстерү бер чарасы булып тора. Шуңа да, җәмәгать, без уртада. Без байлар дип сикермибез. Без дәрвишләр кебек мескенлеккә төшмибез. Аллаһ бирсә нигъмәтен үстерәбез, Аллаһ алса җылап утырмыйбыз, тырышабыз булсын дип. Чөнки мөселманның тормышы мул булырга тиеш. Мөселманның тормышы бәрәкәтле булырга тиеш. Авырлык килсә, мөселман сабыр булырга тиеш. Аллаһы Тәгалә артык нигъмәтен биреп җибәрсә, шөкер итергә тиеш. Һәм ул шушындый хәлдә Аллаһ аннан разый була торган бәндә булыр дип Безгә пигамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам васыять иттереп калдырган. Шуңа да, җәмәгать, Аллаһы Тәгаләгә мең шөкер, мең рәхмәтен әйтәбез. Аллаһы Сөбханәһү вә Тәгалә сынаса, сабыр булабыз. Аллаһы Тәгаләгә догаларыбыз белән ялварабыз һәм, иншә Аллаһ, кыямәттә, фәтәҗид, иншә Аллаһ, минәс-сабирин дигән аять бар, сабырлар җөмләсеннән булырга ашыгыйк. Аллаһы Тәгаләгә шөкер кылучылар җөмләсеннән булырга ашыгыйк һәм, иншә Аллаһ, олуг дәрәҗәләргә кыямәттә ирешергә насыйп әйләсә иде. Сүбхәналлаһумма бихәмдик, вә нәшһәдү ән лә иләһә илляллаһ, вә нәстәгъфируху, вә нәтубу иләйһи, иннәһү һүәс-сәмигуд-дуа. Дога кылабыз.